Хайырлы көн, хөрмәтле коллегалар. Мин сезне барыгызны да мөгаллим курсларында күрүемә бик шат. Мин Яршалы шәһәре 58-нче урта гомуми белем бирү мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлим. Һәм шулай ук милли эшләр буенча директор орынбасары да. Минем исемем Айбишева Алена Петровна. Хөрмәтле коллегалар, минем сезгә бер сорауым бар. Бүгенге безнең темабыз диджитал белем бирү ресурслары. Сезгә бу термин танышмы? Ишеткән бар. Миннән ишеттегез. Ярар, яхшы. Димәк, бүгенге тема без сезнең өчен яңалык. Шулаймы? Digital нәрсәне белдерә микән? Бу сүз информацион дип уйлыйсыз тагын? Цифрлы, әйе, дөрес. Digital инглиз теленнән цифрлы дип тәрҗемә ителә. Инглиз теленә digital ул латин теленнән кергән digitus бармак дип тәрҗемә ителә. Инде билгеле, инде борынгыдан ук унарлы санау системасы белән санаганнар, шулаймы? Һәм безнең программаларыбызда икеле санау системасына һәм унарлы санау системасына бәйле. Шуңа күрә бу digital сүзе ул инде цифрлы дигәнне аңлата. Цифрлы сүзе бүгенге көндә бик еш очрый, шулаймы? Кайларда ишеткәнегез бар? Цифровой ресурсы тагын. Цифрлы телевидение менә ноябрьдан безнең инде бөтен телевидение цифрга күчте, шулаймы? Цифровой фотоаппарат, цифрлы медиа проекторлар. Нәрсә соң цифрлы белем бирү ресурслары? Цифрлы белем бирү ресурслары ул цифрлашкан мәгълүмат. Менә мин сезгә хәзер күрсәтә торган презентация ул цифрлашкан мәгълүмат. Фото, видео безнең флешкада сакланган яки интернетта сакланган бөтен мәгълүмат ул цифрлашкан мәгълүмат, ул ресурс. Тагын сезнең ишеткәнегез бардыр әле электрон белем бирү ресурслары. Шулаймы? Кайбер кешеләр аны булдылар. Электрон белем бирү ресурслары дип атыйлар яки цифрлы белем бирү ресурслары. Менә аңлап калыгыз, электрон белем бирү ресурслары ул менә бу цифрлы белем бирү ресурсларын күрсәтергә ярдәм итүче чаралар. Мәсәлән, менә бу экран, электрон белем бирү ресурсы, ноутбук, мобиль телефон. Алар барысы да проекторлар, алар барысы да электрон белем бирү ресурслары дип атала. Булар электрон белем бирү ресурсы белән цифрлы белем бирү ресурсы, алар икесе дә тәңгәл килә. Алар бер-берсез яши алмыйлар. Әгәр дә минем сезгә күрсәтерлек цифрлы мәгълүматым булмый икән, мондагы бу компьютерлар, бу проекторлар безгә кирәге юк, шулаймы? Әгәр дә минем мәгълүматым юк икән цифрлашкан, димәк, юк, мәгълүматым бай, цифрлы лабораториям күп икән, лабораториям бай икән, күрсәтерлек тактам булмаса, шулай ук ул тормышка яраксыз булып кала. Шуңа күрә алар икесе дә тәңгәл, икесе дә бергә һәр вакытта да. Һәм хәзер сезгә шундый сорауым бар. Белем бирү процессын цифрлаштыру бу чынбарлыкмы? Реаль күренешме яки мифмы? Сез ничек уйлыйсыз? Хәзерге чынбарлык, дөрес. Хәзер мин сезгә кыска гына бер видеоролик күрсәтеп китәсем килә. С 2016 года самым модным и обсуждаемым политическим трендом стала цифровизация всех сфер нашей жизни, в том числе образования. В октябре 2016 года правительство утвердило проект «Современная цифровая образовательная среда» СЦОС. Давайте посмотрим, что это нам готовит. Полный демонтаж традиционной школы намечено завершить к ноябрю 2025 года. Все школьное обучение будет переведено в онлайн-режим. То есть дети, которые родились в 2018 году, уже не узнают, что такое традиционная школа. Первая учительница, портфель с учебниками и тетрадками. Все это им заменят смартфоны и планшеты. СЦОС призвана облегчить жизнь учителей, полностью освободить их от необходимости учить детей. Учителя должны превратиться в тьюторов или кураторов,
виртуальных классных руководителей. Булды. Шулай итеп белем бирү процессын цифрлаштыру бу бүгенге көндә реаль булган шын барлык. Шулаймы? Сез тыңлап киттегез, Россия Федерациясының Мәгариф милли проекты бар. Шул Мәгариф милли проекты нигезендә цифровая образовательная среда, татарчасы цифрлы белем бирү мөхите дигән проект эшләп килә. Ул 16 елда старт алды, 2024 елга кадәр. Бу проект нигезендә безнең бөтен отчетларыбыз цифрлаштырылырга тиеш. Безнең белем бирү программалары шулай цифрлаштырыла һәм онлайн режимда үтәчәк дәресләр. Һәм интернетта бөтен Россиянең бөтен төбәгендәге мәктәпләрдә интернет 100 мегабит секунд тизлектә эшләргә тиеш. Бу инде якын киләчәктә бу инде без моны көтәбез. Бүгенге көндә цифрлашуны без күрәбез. Мәктәпкә кергәндә үк инде әгәр дә сез Чаллы, Казан, Зеленодольск төбәгеннән районнарыннан булсагыз, мәктәпкә кергәндә үк укучылар безнең электрон укучы картасы белән керәләр. Шулаймы? Керү белән ул инде системага керә һәм укытучы инде ул баланың килү, килмәвен белә. Ул һәм электрон көндәлекләр, электрон журнал инде 2010 елдан бирле бездә эшли. Шулай ук менә бу цифрлаштыруның беренче адымнары. Һәм 2010 елда Россия буенча 140 меңләп укучы онлайн белем алган булсалар, 2025 елда инде Россия буенча 11 миллион укучы онлайн белем алачак. Бүгенге көндә онлайн белемне самообразованиедә һәм семейный обучениедә, образованиедәге укучылар алалар. Шулаймы? Алар өчен дә һәм бүтән укучылар өчен дә Российская электронная школа сайты эшли. Һәм бу сайтның максаты бала бер мәсәлән авылда укыймы яки Мәскәүнең элитный бер лицейна гимназиясендә укыймы, бала өчен ул Россиянең иң танылган укытучыларның дәресләрен карау мөмкинлеге булачак ул балаларда. Һәм бүгенге көндә дә бар. Шулай итеп, Россия Федерациясының Мәгариф министрлыгының 2019 елга куелган приоритетлы юнәлешләрен карап үтсәк, беренчесе ул белем бирү һәм тәрбияләүдә яңа метод алымнарны интеграциялау, яңа укыту технологияларын кертү һәм куллану, һәм өченчесе булып ул цифрлы белем бирү ресурсларын куллану. Без телибезме, теләмибезме, безгә моны кабул итәргә кирәк. Хөрмәтле коллегалар, сез ничек уйлыйсыз? Белем бирү процессын цифрлаштыру бу укытучы өчен файдалымы яки зыянлымы? Безнең эш өчен. Файдалы. Зыянлы. Ә ни өчен зыянлы дип уйлыйсыз? Әйе, мин дә сезнең белән килешәм. Һәм шулай ук бу безнең белем бирү системасы тулысынча онлайн режимга күчкәч, безнең укытучылар да шуның кадәр кирәк булмаячак, шулаймы? Чөнки укытучы ул тьютер, компьютер артында утыручы консультант ролендә калачак. Якынлык. Ләкин уңай яклары да күп, һәм без бүген шулар турында сөйләшербез. Һәм ни өчен цифрлаштыру бүгенге көндә файдалы? Чөнки 21 гасыр күнекмәле без балаларда 21 гасыр күнекмәләрен булдырырга тиешбез һәм үзебез дә шул күнекмәләргә ия булырга тиеш. Хөрмәтле коллегалар, нинди 21 гасыр, навыки 21 века, нинди күнекмәләрне беләсез? Уйлап карагыз әле. Без моны белмичә бүгенге көндә балаларны укыта алмыйбыз. Креативлык, тагын төрле сәхнәдә чыгыш ясау,
Дөрес, менә мин башта сездән сорамакчы идем. Беренчесе тәнкыйди фикерләү. Бүгенге көндә без үзебездә һәм укучыларны да без мәгълүмат белән эшли белергә өйрәтергә тиешбез. Статистика буенча нибары 39% мәктәпне тәмамлаган укучылар гына кирәкле мәгълүматны эзләп таба белә һәм ул мәгълүматны эшкәртә белә. Шуңа күрә без укучыларны кирәкле мәгълүматны эзләп табарга өйрәтергә тиешбез. Бүгенге көндә интернеттагы мәгълүмат көннән-көн үсә бара. Үзегез дә беләсез, көннән-көн менә WhatsApp-ны гына алыйк, нинди генә хәбәрләр килми, без бу мәгълүматны айыра белергә тиешбез. Спамны һәм кирәк мәгълүматка. Һәм икенче навык күнекмә. Ул фәнни эзләнү тикшеренү күнекмәләре. Өченчесе креативлык, бу инде иҗадыйлык икенче төрле. Инициативалылык, бу планлаштыру, үз дисциплина җайлашу сәләте. Коммуникабельлек, бу инде аралаша белергә тиешләр һәм шулай ук сез әйттегез, оста чыгыш ясау күнекмәләре. Хезмәттәшлек, монда инде лидерлык, оста чыгыш лидерлык командада эшли белү һәм ИКТ компетентлылык һәм инде соңгысы җаваплылык, ответственность, шәхси һәм социаль җаваплылык. Менә монда ИКТ компетентлылык. Нәрсә соң ул ИКТ компетентлылык? Компьютер технологиялар белән эшли белергә тиеш һәм шулай ук әйдәгез башта компетенция белән компетентлык кешене карап бетик. Компетенция ул белем һәм күнекмәләр җыелмасы белән эшчәнлек алымнары кушылмасы. Ә компетентлык кеше бу инде кайсы да булса өлкәдә аеруча уңышлы эшләүче белемле сәләтле шәхес. Менә без укытучылар 5 ел саен аттестация үтәбез, шулаймы? 5 ел саен аттестация үткәндә без тест компьютердан хәзер бирәбез онлайн режимда. Яки ЕФОМ, менә былтыр бөтен татар теле укытучылары ЕФОМ проекты нигезендә шулай безнең белемнәребезне тикшерделәр. Безнең предметно-методический компетентность тикшерәләр. Менә бу ЕФОМда тикшерәләр. Аттестация үткәндә психолого-педагогический компетентность, предметно-методический компетентность тикшерәләр. 2020 елның 1 гыйнварыннан нәрсә керәчәк безнең мәктәпләргә? Укытучының проф стандарты кертелә. Укытучының проф стандарты кертелү белән ничә ай калды? 4-5 ай калды, шулаймы? 3 ай калды. 3 ай. Укытучының проф стандарты кертелү белән аттестацияны без инде икенче төрле бирәчәкбез һәм безнең сыйфат фигыльне мәсәлән белү белмәү белән безнең ИКТ компетентностьны да тикшерәчәкләр. Без эшли алабызмы бу чаралар белән? Юкмы? Нәрсә соң ИКТ компетентность, ИКТ укытучының ИКТ компетентлылыгы. Бу инде педагогик эшчәнлектә мәгълүмати, ягъни информацион инструментларны актив, нәтиҗәле куллану. Мәгълүмати компетентлылык бу бүгенге көндә бик тә актуаль, чөнки без мәгълүмати технологиялар заманында яшибез. Бу инде кешенең мәгълүмати җәмгыять тудырган чынбарлыкны аңлау һәм куллану сәләте, мәгълүмати җәмгыятькә яраклашуы. Әгәр дә хәтерлисезме, 2010 елны электрон көндәлекләр, электрон журналлар кертеләр, шулаймы? Мин үзем институтны бетереп 2010 елны мәктәпкә килдем. Һәм шул елны бик күп укытучыларда авырлык туды. Һәм хәтта гомер буе эшләгән тәҗрибәле укытучылар да шул электрон журналны тутыра алмыйча, кабул итә алмыйча китүчеләр дә булды. Сездә дә булгандыр андый чираклар. Бик куркыныч булып тоелса да, бүгенге көндә без монсыз тора алмыйбыз, шулаймы? Минем өчен шәхсән минем өчен электрон көндәлек белән электрон журнал бик уңайлы. Шуңа күрә бүгенге көндә без яраклаша белергә тиешбез. Укытучының ИКТ компетентлылыгын үстерү өчен нишләргә кирәк? Без ничек үзебезнең ИКТ компетентлылыгыбызны үстерә алабыз? Курсларга, менә бу без генә оештыра торган әйбер түгел. Курсларда менә бүген мин сезгә лекция тыңлыйм, шулаймы? Интернеттан
өйрәнеп була. Мин үзем шәхсән бик эзләнүчән кеше, мин интернеттан укып үзем өйрәнәм. Һәм миңа элегрәк минем ирем ярдәм итә иде. Хәзер инде ирем әйтә, Google-дан гына сорады. Мин бөтен аңламаган кайда нәрсә ишеткәнне сорауым булса, соравымны Google-га бирәм, һәм Google миңа барсын да аңлатып, шуннан эзләнеп, мин үзем шәхсән шулай өйрәнәм. Google яки Яндекс һәм бүтән төрле эзләү системалары башлаймы. Цифрлы белем бирү мөхите. Аңлашылдымы? Безне нәрсә көткәнне? Цифрлы белем бирү мөхите дигәндә, бу инде безнең дәресләрне онлайн режимда үткәрү. Онлайн режимда мин әйтеп киттем, Россия Федерациясының Мәгариф министрлыгы чыгарган Российская электронная школа сайты бар, официаль сайт. Һәм бүгенге көндә без дәресләрдә укытучы бит инде барыбер төп рольне, белем бирүдә төп рольне уйный. Ләкин без дәресләрдә төрле онлайн биремнәр куллана алабыз һәм бүген мин сезгә сөйләп китәрмен кайсылары. Цифрлы белем бирү технологияләр дәресне кызыклы, интерактив формада үткәрергә мөмкинлек бирә. Һәм шулай ук татар теленә укучыларда мотивация тудыра. Чөнки хәзер бүгенге көндә татар телен укыту берникадәр авырлашты. Чөнки мотивация юк. Мотивация да юк һәм балаларда, әти-әниләрдә татар телен укымау, сайлау мөмкинлеге бар. Аларга әгәр дә безнең дәресләрбез кызык булмаса, әгәр дә без 10 ел элек ничек укыткан булсак, хәзер шулай укытсак, безнең балаларыбыз бөтенесе дә родной русский дәресенә кайшып бетәчәк. Безнең төп максатыбыз аларда инде татар телен өйрәнүгә мотивация тудыру. Һәм цифрлы белем бирү мөхитенә шулай электрон дәреслекләр керә. Цифровая школа проекты нигезендә традицион дәреслекләр урынына электрон дәреслекләр белән эшләү мөмкинлеге була. Һәм инде кайбер мәктәпләрдә апробация үтелә. Уңай яклары, бу электрон дәреслекләрнең уңай яклары бар. Беренчедән дәреслекләрнең бәясе арзаная, чөнки бер дәреслекне чыгару өчен һәр укучыга ул бик күп ресурсны, акча ресурсын сорышлаймы? Әгәр дә без программасын язабыз икән, аны тарату күпкә очызга чыга. Дәүләт өчен. Укучы сумкасы җиңеләя, 5-6 дәреслек урынына бер электрон дәреслек кенә йөртәчәк. Цифрлы китапханәдән чиксез файдалану мөмкинлеге бар һәм мәктәп курсы белән генә чикләмичә өстәмә белем алу мөмкинлеге бирә. Һәм шулай ук төрле тикшеренүләр күрсәткәнчә, укучыларда электрон дәреслек белән эшләгән укучыларда традицион дәреслек белән эшләгән укучыларга караганда мотивация күбрәк икән. Фактларга күз салсак, 2015 елны Норвегия галимнәре шундый эксперимент үткәргәннәр. Бер сыйныф ел буе электрон дәреслекләр белән генә укыганнар, икенче сыйныф традицион кагаз дәреслекләр белән. Һәм уку елы беткәннән соң аларның укучыларның нәтиҗәләрен тикшергәннән соң шундый нәтиҗәгә килгәннәр. Электрон дәреслек белән эшләгән укучыларның белем дәрәҗәсе түбәнрәк. Ләкин барыбер безнең моңа карамасам, безнең барыбер электрон дәреслекләр безнең мәктәпкә үтеп керәчәк. Чөнки 2019 елның июль айында безнең Россия Федерациясының президенты Владимир Владимирович Путин үзенең указында шулай дип әйткән, хәзер кагаз дәреслекләр урынына электрон дәреслекләрне чыгарга дигән указ биргән. Һәм аны без үтәргә тиеш булабыз. Цифрлы белем бирү ресурслары алар бик күп. Бер укытучы өчен. Шуңа күрә, менә хәзер кичә генә мин моны статистиканы алдым. Белем бирү системасында 200ләп цифрлы белем бирү ресурслары бар. Шуларның
Biz bөтенсендә кулланып бетерә алмыйбыз. Ул безгә артык күп. Иң кулайларын гына біз куллана алабыз. Менә топ-10 иң киң кулланыла торганнары һәм иң беренче урында тора. Бу 2019 елгы статистика. Бу YouTube, Google, эзләү системасы, Present, PowerPoint, бу инде безнең презентация. Аннары Twitter, Google таблицалары, Google диск, Wordны беләсез, сезгә була барысы да таныш Википедия. Һәм калганнары да менә сез инде бүтән ресурслар белән дә инде күбегез таныштыр. Мәсәлән, бүген мин Казанга килү белән бу бинаны табар өчен мин Google картага мөрәҗәгать итеп килдем. Шуңа күрә алар бик күп иң кулай булганнарын гына сезгә сайлап алырга кирәк. Мин сезгә бүген иң җайлыларын, иң менә җиңелләрен генә сезгә сөйләп китәчәкмен. Мин үзем шәхсән бик күп ресурс, хәзер ансыңнан цифрлы белем бирү ресурсларын мин 3 төркемгә бүлдем. Беренчесе мәгълүмати белем бирүче ресурслар. Бу инде безне нәрсәгә дә, безне түгел укучыларны нәрсәгә дә булса өйрәтә торган ресурслар, информацион ресурслар. Икенчесе интерактив ресурслар. Бу инде аралашуга чыга торган. Монда электрон почта, видеоконференциялар, форумнар керә һәм өченчесе белемнәрне тикшерүче ресурслар. Мин бүген сезне укучыларның белемнәрен тикшерүче ресурслар белән таныштырып китәсем килә. Бу ресурсларның сылтамалары белән сез минем шәхси сайтымда таныша аласыз. Минем сайтым Татарханә дип атала, бәлки кирип күргәнегездә бардыр. Татарханәгә кирсәгез, 2Т рубрикасына кирсәгез, анда менә ул икенче цифрлы белем бирү ресурсларына басабыз. Менә мин кулланган бүтән ресурсларның да мин сылтамаларын монда куйдым. Һәм берничә ресурсның пошаговый эшләү алгоритмын да шулай ук урнаштырдым. Хәзер мин сезне таныштырып китәсем килә кроссвордларны җиңел һәм тиз ясау ресурсы белән. Менә гадәттә без кроссвордларны ясау өчен күпме вакыт сарыф итәчәкбез? Бар. Биологиядә, ну менә мин хәзер сезгә татар телендә. Менә гадәт юк, менә язып үзебез менә әгәр дә безнең ручка һәм кагаз. Без ничә бар, ну менә күпме вакытыгызны сарыф итәчәксез? Сәгатьтән артык, шулаймы? 1 сәгать. Менә бу ресурс ярдәмендә сез кроссвордны 2-3 минут эчендә сезнең эшләү мөмкинлеге бар. Һәм шулай ук бүгенге көндә бик тә актуаль, чөнки укытучының 21 гасыр укытучысының вакыты юк, шулаймы сәгатьләр буе кроссворд ясап утыра алмый ул. Һәм икенче уңай ягы шунда. Без ул кроссвордны ясаган очракта дагы һәр дәрескә 30 укучыга без тарата чыгарып принтердан безнең тарату мөмкинлеге юк, шулаймы? Шуңа күрә без моны хәтта укучыларның үй эшләренә сылтамагына биреп, алар өйләрен сылтама бирәбез һәм укучылар өйләренә кайткач шул сылтамага басып, үзләре электрон тутыралар кроссвордны. Хәзер мондай ресурслар, кроссворд ясый торган ресурслар бүгенге көндә бик күп. Мин сезгә иң җиңелен тәкъдим итәм бу crosswordlabs.com сайтында. Монда бернинди регистрация үтәсе юк. Бернинди реклама юк. Бернинди кирәкмәгән чит информация юк монда. Сезгә бу ссылкага кирергә кирәк, яки минем сайт аша кирсәгез, аның сылтамасы менә ул. Басабыз һәм менә ул килеп чыкты. Ул инглиз телендә перевестига бассагыз, ул хәтта тәрҗемә итә. Менә хәзер мин сезгә бергәләп әйтәс кроссворд ясап карыйк. Монда татар шрифты юк бу компьютерда. Йөгездә татар шрифты бар, шуңа күрә татар шрифты белән тутырасыз. Бүген инде мин татар шрифтын рус хәрефләре белән язам. Нинди темага язып карыйк?
Шәһәрләр әйдәгез. Бар икән татар шрифты. Шәһәрләр. Менә без кроссвордның исемен яздык, шулаймы? Хәзер менә монда безгә кроссвордның җавабын язарга кирәк. Мәсәлән, Алабуга. Җавабын язабыз да, пробел куйгач, шул җавапка сорау язарга кирәк. Алабуга сорау. Балык исемле шәһәр. Булды. Икенче җавапка. Мәсәлән, Казан. Татарстанның баш каласы. Әлмәт. Нефтчылар. Нефтчеләр шәһәре. Бөгелмәдә нәрсә җитештерәләр? Не обязательно җитештерү. Ну, Монда бөгелмә. Боерык фигыль. Юклык формасы. Булды. Менә без язып бетергәч, менә монда генерировать сүзе бар. Басабыз да менә килеп чыкты безнең кроссворд. Күрәсезме? Ләкин укытучының шулай кроссвордны һәр балага аерым ясау мөмкинлеге юк, чөнки вакыт аз, шулаймы? Дәрестә утыручы Иванов белән Сидоров, мәсәлән, Иванов татар телен яхшы белә икән, Сидоров начар, ул Ивановтан күчерү мөмкинлеге бар, шулаймы? Әгәр дә бер төрле кроссворд бирсәк. Шуңа күрә Иванов өчен без кроссвордның менә мондый формасын чыгарабыз. Сидоровка мондый формасын. Һәм һәр балага аерым индивидуаль форматтагы кроссвордны чыгару мөмкинлеге бар. Ясаганнан соң менә монда сохранить йөкләү төймәсенә басабыз да, һәм Word. Һәм ул безнең Wordка китте. Күрәсезме? Хәзер Word. Так, нигәдер чыкмады. Бу программада рәсемнәр куеп кроссворд төзү мөмкинлеге бармы? Монда юк, бу программада юк, ләкин сез аны Wordта сакласагыз, яки менә PDF-та, бу компьютер ни өчендер Wordта сакламый. Менә монда сез аннары Wordны ачып, документны, рәсемнәрне үзегез куя аласыз. Һәм чыгарасыз. Әгәр дә сезнең һәр дәрестә дә бу һәр бала өчен бу презентацияны чыгару мөмкинлеге юк икән сезнең, шуңа күрә менә монда аның сез ясаган кроссвордның сылтамасын копировать итеп аласыз да һәм электрон көндәлеккә куясыз. Кроссвордны шишәргә һәм сылтама. Укучы өйгә кайту белән сылтамага баса да кроссвордны шишә. Бик җиңел, шулаймы? Булды, сорауларыгыз бармы? Юк. Әгәр сезгә үй эшенә нигә шул? Юк, сез беләсезме, мин үй эшен һәр вакытта да дифференциаль рәвештә бирәм. Чөнки һәр баланың да бит өендә интернеты юк. Булса да әтәниләр бирмәскә мөмкин. Бирмәскә мөмкин. Шуңа күрә мин үй эшен күнегү бирәм дәреслектән һәм дифференциаль рәвештә кемнең мөмкинлеге бар, кем тели электрон вариантта. Гадәттә 90% укучылар электрон вариантта эшлиләр. Чөнки аларга бу кызык, бу замана балалары өчен. Сорау мөмкинме? Әйе. Алар бу кроссвордны чыгып киләләр. Әгәр дә принтерлар, күпчелек балаларның, мин укыткан балаларның принтерлары бар, алар принтердан чыгарып алып киләләр. Яки фотога төшерәләр дә. Скриншот ясыйлармы, фотога төшерәләрме, һәм миңа күрсәтәләр. Сез моны, мин бит хәзер сезгә күрсәттем, регистрация үтмичә. Шулаймы? Әгәр дә сез күрәсез, үзегезнең балаларыгыз ничек эшләгәннән күрәсегез килсә, сезгә бу сайтта регистрация үтәргә кирәк. Һәм аннары кем ничек тутырганын сез күрәсез. Һәм шулай бу сайт бүгенге көндә
Мин сезгә үй эшенә бер темага кроссворд ясарга тәкъдим итәм. Ни өчен? Әгәр дә менә без үзегездә күргәнегез бардыр, интернетта рус теле буенча бик күп ресурс бар, шулаймы? Татар теле буенча бүгенге көндә әле алай күп түгел. Әгәр дә сез менә монда ничә 30 кеше бар, 30-ыгызда 30 кроссворд берәр кроссворд төзеп куйса, инде 30 кроссвордка без байыбыз. Һәм менә монда сез бу сайтка керү белән, менә монда find a crossword. Искать кроссворд басасыз. Мәсәлән, Габдулла Тукай. Һәм күрәсезме, Габдулла Тукайга багышланган күпме инде татарча әзер кроссвордлар бар. Сез инде күрәсезме? Сез моны инде бу әзер сезгә моны я йөкләп алып дәрестә кулланырга була, я принтердан, я аның сылтамасын гына үй эшенә җибәрәсез, укучылар инде тутыралар. Сезгә хәтта кроссворд та ясап утырасы юк. Тан сорауларыгыз бармы? Юк, ул автоматически саклана. Безнең интернет шуның белән шул ягы да бар. Сез интернетка нәрсә кертәсез, ул гомерлеккә саклана. Шуңа күрә, әгәр дә сез бу сайтта регистрация үтмисез икән, булар бит саклана, сезгә бу үзегез ясаган кроссвордларның сылтамаларын берәр папкада җыеп, берәр файлда җыеп барырга кирәк. Чөнки, мәсәлән, Муса Җәлигә багышлап кроссворд төзедегез ди быел. Киләсе елга да кирәк була бит инде, шулаймы? Киләсе елга тагын кирдән төзеп утырмас өчен, сез үзегезнең файлыгызга керәсез дә шул сылтаманы гына ачып чыгарасыз. Яки монда эзләү find a crosswordка басасыз да, һәм эзләп табасыз инде. Ну, менә монда мин сезгә күрсәттем, Габдулла Тукайга багышланган кроссвордлар бик күп, эзләп утырганча, кайсысы минеке икән дип. Улча сылтаманы үзегездә саклап калырга. Җаваплары шунда, хәзер күрсәтәм. Юк, балаларга күренми ул. Ой, мин кире чыктым инде. Анда бар кей дигән ачкыч. Сезгә күренә, ясаучы укытучыга күренә җаваплар, балаларга күренми. Балаларга код җыярга кирәк. Әгәр дә сез код куйсагыз, менә монда төзегәндә, менә монда grid passcode бар. Менә монда җавапларны ача торган код бар. Әгәр дә сез код куймасагыз, менә без төзедек бит, код куймадык, шулаймы? Димәк, җавапларын сез үзегез генә күрәсез, бүтәннәргә ачу мөмкинлеге булмый. Чөнки аның бит кодын үзегез дә белмисез куймагач. Тан сорауларыгыз бармы? Җиңел сайтмы? Бик җиңел. Бернинди регистрация үтәсе юк, бернинди спам, рекламада безгә комауша аламый. Алга таба киттек. Ой, хәзер. Алдагы ресурс бу тестлар ясау ресурсы. Мондай сайтлар бүгенге көндә шулай ук бик күп, мин сезгә укытучы өчен төрле яктан да файдалы булган ресурс белән таныштырып китәсем килә. Ни өчен укытучы өчен файдалы менә бу сайтта ясау? Чөнки безнең укытучы 5 ел сайын аттестация үтә. Аттестация үткәндә без карта результативности тутырабыз, шулаймы? Карта результативности тутырганда безгә публикацияларның булу-булмавын язарга кирәк. Һәм үзебезнең сайтны күрсәтергә кирәк, шулаймы? Менә сайтны ясап утыру мөмкинлеге һәр кешедә дә юк бит. Менә әгәр дә сез менә бу сайтка кереп, бу мульти-урок, бу укытучылар сайты. Инфо-урок кебек. Сез үзегезнең битегезне монда кирип регистрация үтсәгез, сезнең үзегезнең сайтыгыз барлыкка килә. Һәм бу мульти-урок сайты сезгә хәтта сертификат бирә о том, что вы владелец
своего профессионального сайта. Мультиурокка кіресіз. Қазір мен сізге онлайн режимде көрсетем. Так. Менің өзімнің профессиональ сайттан болғанға көре, мен бұл бетіні тутырмадым. Сізге, әгерде сіздің сайтығыз жоқ екен, сізге аттестация үшін сайт керек екен, сіз бұл бетіні тутырасыз. Регистрацию өту бик жеңіл. Бары тек исім, фамилия, һәм эшләгән урынығызны гына күрсәтергә кирәк. Һәм исем, фамилиягызны, эшләгән урынығызны күрсәтү белән сезнең үзегезнең сайтыгыз барлыкка килә. Менә монда тесты дигән вкладка бар, шуңа керәсез дә. Менә монда добавить тестка басасыз һәм үзегез тест төзисез. Мин сезгә хәзер әзер тестны күрсәтәм. Мәсәлән, сәламәт булыр өчен нишләргә кирәк? Бу рус төркемнәре 6 сыйныф дәреслеге буенча төзелгән тест. Хайдарова буенча укытсагыз, анда Илдус һәм вирус шигыре бар. Хәтерлисезме 6 сыйныфта? Менә бу шигырьне укыганнан соң төзелгән тест. Менә ул тест. Хәзер күрсәтәм ничек редактировать-ка басам. Монда сезгә тест төзегәндә башта тестның исемен язырга кирәк, описание кемнәр өчен, аннар предметын элек 1 ел элек монда татар тел родной язык вкладкасы юк иде, бүгенге көндә бар. Мин шуңа күрә всем учителям дигән вкладканы ачтым. Классын күрсәтәсез һәм вакытны билгелисез. Мәсәлән, 15 минут. Сохранить тест. Һәм шаг 2. Сезгә тестның сорауларын өстәргә кирәк. Минем инде 7 сорау өстәлгән, хәзер сезгә күрсәтер өчен 8нче сорауны өстибез. Мәсәлән, сәламәтлек сүзе. Сәламәтлек сүзе. Сүзен русчага тәрҗемә ит. Сүзен рус теленә тәрҗемә ит. Менә монда аңлап калыгыз. Без тестны 3 формада бирә алабыз. Беренчесе одиночный ответ. Бу, демәк, монда берничә җаваптан бер генә җавап дөрес була дигән сүз. Множественный ответ. Берничә җаваптан берничәсе дөрес. Мәсәлән, 2 җавап дөрес. Һәм строка монда әзер җавап юк, укучы үзе язарга тиеш була. Хәзер әйдәгез без языйк, мәсәлән, сәламәтлек, здоровье. Здоровье, счастье, радость. Әгәр дә өстәргә кирәк икән, менә монда өстисез добавить вариант һәм өстибез, мәсәлән, талант. Булды, өстәдек һәм сохранить, юк, без правильный вариант здоровьега галочка куябыз да һәм сохранить ответ. Булды, бу безнең хәзер безнең тестыбызга кертелде. Тестны ясап бетергәннән соң, перейти к тесту. Һәм укучыларга сез бу тестны бирә аласыз, тарата аласыз. Мәктәптә аларга ссылка җибәрәсез дә, алар үзләренең мобиль телефоннарыннан эшлиләр. Ләкин мин дәрестә мобиль телефон белән эшләүне бик кулланмыйм. Мин аларга үй эшләренә бирәм. Шулай ук хәзер үй эш, так, хәзер күрсәтәм. Менә үй эше, электрон көндәлекне күргәнегез бар бит инде, шулай бит? Темага, мәсәлән, пройти тест һәм ссылка. Хәзер әйләнеп кайтыйк. Тестка. Сез тестны ясадыгыз ди. Менә сәламәт булыр өчен нишләргә кирәк? Тикшереп чыктыгыз, дөрес. Менә монда бар раздать тест. Басасыз раздать тест, һәм менә монда ссылка на тест.
Менә моны копировать итеп аласыз да һәм электрон көндәлеккә, журналга урнаштырасыз. Укучылар өйләренә кайталар да тестны эшлиләр. Сез кич үзегезнең эшләрегезне бетергәч, өй эшләрен бетергәч, утырасыз компьютерга, ачасыз мультиурок сайты, табасыз үзегез аларга бүген биргән, өй эшенә биргән тестны һәм результатыга басасыз. Менә килеп чыга шундый отчет. Сәгать ничәдә, кемнәр, кайсы класстан, ничә минутта тест эшләгән. Мәсәлән, 7 сорауның 6-сына дөрес җавап биргән, 30 балл җыйган, 30 балл бу 85%. Сезгә хәтта электрон көндә сезгә дәфтәр тикшерәсе юк, шулаймы? Сезнең өчен сайт эшли. Сезгә бу мультиурок сайтын ачасыз һәм ачасыз электрон көндәлек журналны. Балга тигенегә балга карап, сез инде бигене куеп кына чыгасыз. Бәлки киләчәктә безнең электрон көндәлеккә үзе дә кую мөмкинлеге булыр. Булды, сорауларыгыз бармы? Сез ничә проценттан куясыз? Мәсәлән, 100%-тан 90%-ка хәтлеме, 5ле? 90%-тан 100-гә кадәр. Аннан соң инде аңладым. Безнең мәктәпнең бит положениесе, әгәр дә контроль эшләр булганда, мәктәпнең положениедә күрсәтелгән ул. Булай өй эшләренә биргәндә, мин инде тестның авырлыгыннан чыгып. Алай укытучыга җайсыз бит инде авырлыгы дип, мәсәлән, 100%-тан 90%-ка кадәр балаларда белеп тора, мәсәлән, тикшергәндә. Ансы кайбер балаларга барыбер бүген көндә индивидуаль якын килергә кирәк дип мин уйлыйм. Чөнки бүген без бик авыр заманда яшибез. Монда үзегездән, сезнең балаларыгыздан чыгып, сезнең балаларның әти-әниләренең контингентыннан чыгып эшләргә кирәк. Хәтта сезнең Казан шәһәрендә белмим, хәтта менә мин белем бирү курсларында шулай ук лекциялар укып йөрим бит инде, район укытучыларына. Кайбер укытучылар әйтәләр, кайбер мәктәпләрдә хәтта үй эше бирмиләр икән. Бездә дә бирмиләр. Мәктәбендә дә юк. Сездә дә юкмы? Кайсы мәктәптә карыйм? Без бирәбез. Класска карарга кирәк, балаларга, әти-әниләргә карарга кирәк. Үй эшен бирмәү бер бик дөрес тә түгелдер дип уйлыйм мин, чөнки Бәлки менә шундый ише бирүдә җиңелрәктер аларга бит инде. менә шуңа күрә мин үй эшен һәр вакытта да ике төрле бирәм. Күнегү һәм күнегүне мин һәр вакытта да бирәм, менә дәрестә эшләгәнгә ошаган. Анда уйлап табарга, велосипед уйлап таба торган, күршеләргә йөри торган үй эшен мин бирмим хәзер. Һәм альтернатив үй эше Аны сез мәҗбүри сорыйсызмы, альтернатив булса да? Әгәр дә кем кайсысын эшли, үй эше эшләргә, үй эше эшләнгән бу. Икесенең берсе, Шуңа күрә, хөрмәтле коллегалар, бу шулай ук сезгә үй эше булыр. Әгәр дә кроссворд төземәсәгез, тест төзегез. Һәм минем кебек укытучыларга үзегезгә дә уңайлы, чөнки хәтта бүген көндә тестта ясап утырырга мөмкинлек юк, вакыт юк. Сезнең ничек мин бүген шундый заманда яшибез, вакыт җитми, шулаймы? Әгәр дә мәсәлән, кошлар темасына әзер тест бар икән татар телендә, мин ул укытучыныкын алып куллана алам. Сез мине мәсәлән менә бу Илдус һәм вирус шигыренә соң бу тестны куллана аласыз. Шул тестны әзрәк кенә камилләштереп. Сез аны үзегезнең битегезгә күчерәсез дә һәм камилләштерәсез. ID номер ул минем, менә сез бит регистрация үтәсез. Менә хәзер күрсәтәм. Менә монда ID номер. Бу минем минем сайтның ID номеры. Хәзер чыга. Менә бу сайт нәрсәсе белән укытучы өчен файдалы.
Сезнең сайт булганга сертификат бирә. Аннары менә бер тест эшлисез икән, ул сезгә шулай ук сертификат җибәрә о том, что у вас есть публикация на тему сәламәт булыр өчен нишләргә кирәк. Уңайлы бит. Сез әйе. Ссылка буенча керәләр дә. Әйе. Һәм рәхәтләнеп эшлиләр, аларга регистрация белән. Аларга кирәк түгел. Алар бары тик тутыралар. Менә хәзер әйе, исем, фамилия гына язалар алар. Исем, фамилия белән язып, шуннан гына чыга. Әйе. Аңлашылды, аларга да бит инде артык эш эстәмәскә. Шуңа күрә у бит ссылка, прямая ссылка на этот тест. Ага. Без бит җибәрмибез үзебезнең сайтка ссылка. Без бит именно менә бу тестның ссылкасын җибәрәбез. Ул менә шул ссылкага басу белән менә шушындый бит килеп чыга. Фамилиясын, исемен, классын күрсәтә һәм начать тестка. Бернинди реклама аша, реклама карап үткәрәсе юк укучы өчен. Мондый программалар, сайтлар бүгенге көндә бик күп. Менә мин сезгә иң файдалысын һәм спам информация булмаганнары белән таныштырам. Тагын сорауларыгыз бармы? Процентларын балалар үзләре дә күрәләр инде. Әйе, аларга чыга. Проценты әгәр дә хаталары бар икән, посмотреть ошибки. Хәзер күрсәтәм. Менә посмотреть ошибкага баса да һәм хаталары. Кайда хата ясаганын әйтә һәм поделиться результатами. Ул хәтта үзенең нәтиҗәсе белән ВКонтакте, Фейсбукта, Одноклассникта нәтиҗәсен җибәрә ала. Алдагы ресурс бу Learning Apps сайтында урнашкан. Инглиз теленнән тәрҗемә итсәк, обучающие приложения. Менә бу сайтның уңай ягы нәрсәдә? Интерфейсы рус телендә. Һәм монда шулай ук әзер биремнәр бик күп. Әгәр дә сезгә әзер бирем сезгә кирәк булмаса, сез үзегезнекен төзисез. Монда Learning Apps сайтына керәсез дә, һәм менә монда вход бар. Менә монда регистрация беренче тапкыр үтәсез. Әгәр дә регистрация үтелгән булса, сез инде үзегезнең логин белән парольне җыясыз. Менә минем аккаунтка керде. Менә монда все упражнения бар. Бу шулай бик кулай сайтларның берсе, монда реклама юк. Бик җиңел эшләве. Менә монда все упражнениягә керәбез. Хәзер мин сезгә аңлатам әзер биремнән. Менә монда другие языки, татарский язык. Һәм менә монда бик күп инде әзер биремнәр бар. Мәсәлән, алыйк менә сузыклар һәм тартыклар. Р. Юк, тартык. У, сузык. Сузык. Яки хәзер бүтәннәрен алыйк. Кайда нәрсә мәсәлән? Кайда нәрсә сайлап ал. Бу безнең ашамлык алма. Кием. Ашамлык. Уенчык. Аурак биремнәр дә бар. Булар инде әзер биремнәр. Үзегезгә кирәк булса, монда новое упражнениегә басасыз. Монда 20дән артык төрле бирем шаблоннары бар. Мәсәлән, найти пару. Менә пример 1. Мисал өчен, менә бу биремгә монсы туры килә. Ул беркетелә шулай. Менә монсына мәсәлән, менә бу менә беркетелде. Менә шундый форматтагысы бар. Икенче, монда атама белән билгеләмәсен туры китергә кирәк.
яки рәсемнәр белән. Моны ясар өчен создать новое приложение. Монда биремне язабыз, мәсәлән, сүзнең парын тап. Сүзнең парын тап. Юк, әйдәгез сүзнең антонимын. Юк, безнең тема булсын антонимнар. Антонимнар. Бирем сүзләрнең антонимнарын тап. Һәм менә монда рәсем белән ясыйсыгыз килә икән, рәсем куясыз. Әгәр дә текст кирәк икән, текст куясыз. Текст, мәсәлән, матур. Матур сүзенә антоним пара ямсыз. Шой ясап төшәсез дә һәм установить предварительный просмотр. Без бер генә сүзне әйттек, матурга безнең туры килә ямсыз. Сохранить приложение. Сез моны, менә монда хәтта үзгә күрсәтә. Адрес в интернете. Шулай ук үй эшенә сылтаманы копировать итеп алып, үй эшенә бирә аласыз. Әгәр дә сезнең үзегезнең шәхси сайтыгыз бар икән, сез менә бу адресны копировать итәсез дә, үзегезнең сайтыгызга урнаштырасыз. Һәм сайтыгызда ул бирем булып чыга. Әгәр дә сезнең сылтамалар белән мәшәкатьләнеп ятасыгыз килми икән, мобиль телефоннар белән, хәзер күпчелек мобиль телефоннарда ул инде программа бар, булмаса аны булдырырга кирәк. Сканер штрих-кодов. Менә монда бу уенның штрих-коды бар. QR-код. Һәм бу биремгә күчә. Укучылар үзләренең телефоныннан уйныйлар, менә ул чыкты. Күрәсезме? Әгәр дә шуңа күрә, әгәр дә класста бу биремне кулланырга телисез икән, сезгә штрих-кодны чыгарырга кирәк мобиль телефоннарда. Әгәр дә сезнең интерактив тактагыз бар икән, сез бергәлә фронталь рәвештә уйныйсыз. Мәсәлән, әйдә син күскәнем чык, алар чыгып монда эшлиләр. Яки үй эшенә ссылканы гына җибәрәсез. Өч төрле вариантта үткәрү мөмкинлеге бар. Яки үзегезнең сайтыгызга урнаштырасыз. Һәм әйтәсез, укучылар, минем сайтыма керәсез дә, биремне эзләп табасыз һәм эшлисез. Ләкин алар өйдә эшләсәләр, без аның ничек эшләгәнен күрә алмыйбыз нәтиҗәсен. Аларга я скриншот ясарга кирәк булачак, я фотографияга төшереп сезгә җибәрергә кирәк. Бу сорауларыгыз бармы? Шулай ук монда сез бу төрле биремнәр эшләгәндә хәтта менә классификация, хронологическая линейка, простой порядок, ввод текста, сортировка картинок, викторина с выбором правильного ответа, тест ясау мөмкинлеге бар, кроссворд ясау мөмкинлеге бар, пазл форматында эшли аласыз. Кто хочет стать миллионером, аудио-видео контент, сетка приложений, слова из букв, где находится это. Шундый төрле форматтагы биремнәрне үзегез сайлап алып эшлисез. Бик җиңел һәм дәрестә кулланырга бик кулай булган ресурс. Без гадәттә укытучылар үзебезнең мәгълүматыбызны флешкаларда саклыйбыз, шулаймы? Ләкин ул флешка бүген бар, иртәгә, шушы минутта ул юкка чыгу мөмкинлегенә ия. Яңа вирус керә, я без аны югалтабыз. Безнең флешкада бүтән эшләгән эшебез, бүтән гомеребез шунда туплана. Мин үзем шәхсән бүтән мәгълүматымны Google-да саклыйм. Облачное хранение Google-да. Google-га кергәнегез бардыр инде, шулаймы? Шундай ук мөмкинлек Яндекс-та да бар. Ләкин минем өчен Google-да эшләү кулайрак. Google сезгә 15 гигабайт урын
бушка тәкъдим итә. Әгәр дә сезгә күбрәк кирәк икән, айына 130 сум акча түләргә кирәк. Минем өчен 115 гигабайт минем өчен җитә. Чөнки минем Яндекста да саклана, һәм Mail-да да саклана мәгълүмат. Һәм бу ресурсның уңай ягы нәрсәдә? Сез эшләгән документыгыз белән уртаклаша аласыз. Мин милли эшләр буенча директор урынбасары булганга күрә укытучылардан отчет җыям. Чөнки миннән управление образования таләп итә. Шулаймы? Мин җыям, мин аннары безнең мәктәптә 10 татар теле укытучысы бар, 10 татар теле укытучысыннан аннары мин аларны берләштереп, бер формага вбивать итеп утырам. Күпме вакытны сорый, шулаймы? Хәзер мин бик җиңел һәм бик тиз эшлим. Чөнки, мәсәлән, выполнение программа отчеты бар бит. Сез ничек аны бирәсез? Завучларыгызга. Язасыз да бирәсез кәгазьдә. Әйе. Менә безнең мәктәптә 97 укытучы эшли. Мин бөтен мәктәпнең выполнение программасына җаваплы кеше. 17 елында менә мин завуч булып эшли башладым. Миңа 97 укытучыдан 97 бит керттеләр. Кемдер менә мондый битләргә язып кертә. Кемдер миңа WhatsApp аша гына җибәрә. Кемдер гомумән кертми. Кемдер мәсәлән фактически үткәргәнен язган, нигә планы юк. Яки кемнеңдер сочинениесе төшеп калган. Юк андый. Мин теләгәнчә түгел. Шуңа күрә мин Google Дискта шул таблицаны тутырдым да. Хәзер күрсәтәм. Һәм аларга безнең мәктәптә WhatsApp төркеме эшли. Мин WhatsApp'тан аларга бары текстлык тамагына җибәрәм. Укытучылар, менә ул выполнение программы, менә ул. Укытучылар шул сылтамага басып, үзләренең дәресләрен табалар да, мәсәлән 5-нче Б үзенең фамилиясын яза да һәм тутыра. Тутыра һәм монда минем инде формула тора. Ул үзенең саннарын тутыру белән монда ничә процент үткәргәне. Һәм шулай ук монда 5-легә укучылар, 3-легә укучылар барсы да монда. Бу программаны Excel'дә төзүдегезме? Әйе, мин моны Excel'дә төзедем. Бу Excel программасы мин Google Дискка керттем. Сез алай ул бик җиңел кертелә. Әгәр дә алай кертәсегез килмәсә, сез бу Google Дискта төзисез. Ул Excel программа белән тәңгәл килә. Нәкъ шул ул. Менә Google Дискка кертәсез дә, һәм менә керткәнне настройка доступа. Менә монда копировать ссылку басасыз да, һәм ссылканы җибәрәсез. Әгәр дә сезгә ул документны менә бөтен мәктәп тутырсын өчен сезгә редактировать дигән җиргә галочка куярга кирәк. Әгәр дә просмотрга гына басасыз икән, димәк бу документ белән сез мәктәбегездәге укытучыларны таныштырасыз гына. Алар инде үзләренең мәгълүматларын кертә алмыйлар. Мәктәптә, дәрестә без моны ничек куллана алабыз соң? Мәсәлән, мисал өчен, мәсәлән, фразеологизмнар. Мин үземнең 6-нчы сыйныф укучыларым белән әдәбият дәресләрендә очраган фразеологизмнарны туплап барабыз. Мин аларга шулай ук ссылка җибәрдем. Ул ссылкага керү белән башта менә беренче бите фразеологизмнар. Һәм нәрсә ул фразеологизмнар? Икенче слайдын язып бирдем. Өченчесе фразеологизмнар слайдка урнаштыру тәртибе белән таныштырдым. Өченчесе мисал. Һәм алар очраган фразеологизмнарны монда тутырып баралар. Менә монда бер документка, бер презентацияга бер юлы информация тупланып бара. Шулай ук сез бергәләп класс белән проект эшләре эшли аласыз. Бер тема бирәсез. Мәсәлән, Габдулла Тукай иҗатында тел сурәтләү чаралары. Бу Яндекста булдымы? Юк, бу Google Дискта. Нәкъ шулай ук сез Яндекста да эшли аласыз.
Балалар шулай нәрсәле ссылка сылтама буенча. Сылтама аша керәләр дә үзләренең мәгълүматларын урнаштыралар. Сез күзәтеп кенә барасыз яки юнәлеш бирәсез. Һәм алар бер-берсенең эшләгәннәрен күрә алалар. Кем күпме эшләгән һәм әзер. Күрәсезме, сезгә хәтта презентация ясап утырасы юк. Монда балалар үзләре төзиләр. Әзер эш. Һәм шулай ук сез Google-да сораштыру форматында куллана аласыз. Мәсәлән, мисал өчен, менә сез бу курсларга язылыр өчен регистрация үттегез, шулаймы? Бу регистрация Google дискта эшләнгән регистрация. Нәкъ шулай ук менә миндә дә анда регистрация бар. Ләкин мин балаларда тестларны теге мультиурок сайтын белән кулланып, әле Google Дискта кулланганым юк. Нәкъ шулай ук сез сорауларны бирәсез, җавапларны биргә була. Җавапларны иткәндә монда настройкага басып, шул җавап менә тесты. Шул җавапларга бал куясыз. Мәсәлән, шу дөрес җавап бирсә, балны үзегез билгелисез. 5 бал куясызмы, 10 бал куясызмы анда, 6 бал куясызмы. Һәм сезгә инде балалар тестны үтәү белән сезгә аның нәтиҗәсе килеп торачак. Менә монда нәтиҗәсен күрә аласыз. Нигә? Ни өчен? Нинди проблемалар килеп чыганда? Аккаунтка теркәлгәндә тоже пароль сорый, электронный адресына һаман берничә тапкыр кертергә туры килде. Әгәр дә сез Google-да сезнең аккаунтыгыз юк икән, унысын кертмәй. Ләкин сезнең телефоннарыгыз Android-та икән, монда инде сезнең монда аккаунт Google-да бар дигән сүз. Чөнки сезнең булмаса, сезнең телефоныгыз эшләми. Шуңа күрә сез барыгыз да уже зарегистрированы бу сайтта. Һәм сез менә монда менә ул инде санап бирә. Диаграммасы чыга, күрәсезме? Санап бирә. Әгәр дә сезгә моның диаграммасы кирәк түгел икән, сез аны таблица рәвешендә чыгара аласыз. Менә ул таблица рәвешендә. Һәм менә бу сораштыру форматы нәрсә белән уңайлы? Мәсәлән, сез бит инде татар теле укытучысы гына түгел, һәм сыйныф җитәкчесе дә, шулаймы? Сыйныф җитәкчесенә һәр вакытта да төрле балалардан сораштыру, анкета сорау, алардан балалар өчен анкета сораулары килә, шулаймы? Менә электрон вариантта сезгә җибәрәләр, сез 30 балага аны 30 бит чыгарасыз. Дәресләрдән соң калдырып утыртасыз. 1 сәгать вакытыгызны сарыф итәсез. Ул дәресләрдән соң балаларны бит әле утыртып торырга кирәк. 1 сәгать буе сез ул анкетированияны аласыз. Аннары сез аны нәтиҗәсен чыгарасыз, күпме тикшерәсез, тагын 1-2 сәгатегезне сарыф итәсез 30 баланы. Аннары сез заучка тапшырасыз, зам директоры инде 6-7 классны бергә тагын шулай ук нәтиҗәсен чыгара, шулаймы? Менә монда сез әгәр дә сез бу анкетаны Google формага кертәсез икән, Google сезнең өчен үзе саный. Сезгә санап утырырга да кирәк түгел, балаларны да җыеп утыртырга кирәк түгел, һәм кагазьдә әрәм булмый. Сорауларыгыз бармы? Хәзер күрсәтәм. Ачасыз Google-ны. Нәкъ шулай ук Яндекста эшлисез. Мин үзем Google-ны яратканга күрә Google-да. Менә Google-ны ачтыгыз. Менә монда мин инде үземнең аккаунтымны керттем. Сезгә регистрация үтәргә кирәк. Шуңа күрә мин хәзер күрсәтә алмыйм, ничек регистрация үтәргә кирәк икән. Менә минем инде ул кертелгән. Менә монда шундый менә 6 шакмак бар бәләкәй. Күрәсезме? Шуңа басасыз да Google дискны ачасыз. Әгәр дә сез
минем менә бөтен мәгълүматым монда тупланган. Сезнеке ул буш була. Менә монда, әгәр дә мәгълүматны саклау өчен, сезгә менә монда басырга кирәк создать, загрузить файлы һәм флешкагыздан бөтен мәгълүматны күчерәсез. Бу бик каты саклана, сезнең мәгълүматыгызны беркем дә ачып карый алмый. Һәм ул югалмый, берни вируста куркыныч түгел. Хәзер Google таблицаны ясар өчен, менә монда күрәсезме, Google документы, Google таблица бар. Google таблицага басасыз. Менә ул таблица килеп чыкты. Нәкъ шул Excel таблицасы. Алиса, как создать Google таблицу? Сейчас найдем. Һәм ул миңа пошаговый инструкцияны күрсәтә. Әгәр дә мин укып торырга иренәм икән, мин үзем укып кына теге барып җитми бит әле. Мин аның видеосына бассам да видеороликларын карап өйрәнәм. Менә бик күп видеороликлар бар. Чөнки хәзер укытучы белем чыганагы түгел. Шулаймы? Укытучы бөтен әйберне дә белеп бетерә алмый. Кайбер өлкәләрдә хәтта безнең укучыларыбыз безгә караганда күбрәк тә беләләр. Бүгенге көндә белем чыганагы ул интернет, Алиса, Google. Укытучы бары тик ул белем алырга юнәлеш бирүче. Сораштыруның исемен яздыгыз. Укытучылар өчен, мәсәлән, описаниесе. Һәм монда сорауын язабыз. Сез курста нинди темалар? Так, сез курста нинди темалар тыңладыгыз? Менә монда вариантларны куя аласыз, яки один из строканы куясыз да, менә монда инде вариант ответов булмый, укытучы үзе язарга тиеш була. Әгәр дә мәҗбүри җавап бирсеннәр өчен, сез обязательно вопроска басасыз. Булды, икенче сорауга күчәбез. Нинди тема сезгә күбрәк ошады? Беренчесе, нинди темалар тыңладыгыз? Нинди темалар булды? Телгә өйрәтү методикасы. Икенчесе, мәсәлән, сәлам китабы дәреслеге. Һәм шул рәвештә төзисез дә. Һәм төзеп бетергәннән соң монда отправить бар. Копировать итеп аласыз да, җибәрәсез. Һәм сезнең укучыларыгыз яки сезнең коллегаларыгыз тутыра телефон аша. Була. Җиңелме? Бик җиңел. Бары тик кабул итә белергә кирәк яңалыкны. Безнең психикабыз шунда яңалык, ул ничектер авыррак кабул ителә. Шулаймы? Менә акча алу карталарын кертү вакытларын, елларын исегезгә төшерегез. Менә бу карталарны керткәндә мин Питколледж студенты идем. Миңа стипендияны 380 сум иде ул чакта. 380 сумны Сбербанкка барып чират торып алу күпкә җиңелрәк иде, күңеллерәк иде. Чөнки мин ул карталарны биргәч тә миндә ничектер курку хисе бар иде. Теге банкомат йотып калды. Шул 380 сумнан да колак кагырмын дигән шундый курку хисе бар иде. Бүгенге көндә мин хәтта наличка акча да йөртмим. Мин бөтен
теге алып сатуны мин онлайнер карта аша. Шуңа күрә һәр яңалык башта авырак кабул ителсә дигән, бары безгә аны кабул итәргә кирәк һәм җайлашырга. Чөнки тормыш бездән моны таләп итә. Алга таба киттек. Шулай итеп, хөрмәтле коллегалар, бу ресурслардан куллану, Кахотны сөйләп тормыйм. Шулаймы? Кахот ул укучыларның белемнәрен тикшерергә ярдәм итә торган бер ресурс. Балалар аны бик яратып кабул итәләр. Һәм сез бик җиңел генә аларның белемнәрен тикшерә аласыз. Аның өчен кирәк сезгә проектор һәм телефон. Якын киләчәктә үземнең сайтымда мин аны урнаштырырмын. Пошаговый инструкциясын. Балалар өчен Кахот Ике сайт бар. Kahoot.it и Kahoot.com. Балалар өчен Kahoot.it ссылкасына кирергә кирәк. Кирү белән ул менә монда җыя пин-кодны. Пин-кодны укытучы үзе әйтә. Һәр тестның үзенең коды була. Кодны җыяда һәм укытучыга укучылар бу сорауларга җавап бирәләр. Мәсәлән, сорау: беренче театр пьесасын кем язган? 4 җавап. Укучылар дөрес булган җавапка басалар да. Һәм монда инде аннары кем иң беренче һәм дөрес җавап биргән, аның нәтиҗәсе экранда чыга. Әгәр дә бу һәм башка ресурслар сезне кызыксындырса, без сезнең белән алдагы киләсе очрашуларда сөйләшербез. Бүгенге тема сезгә файдалы булгандыр дип ышанып калам. Чөнки бу тема бүгенге көндә бик актуаль. Бу замана таләп иткән тема. Әгәр дә мәктәптә эшлисебез килә икән, безнең дәресләребез кызыклы үтсен өчен сез тырышасыз икән, сезгә бу теманы үзләштереп дәресләрегездә кулланырга кирәк. Шуңа күрә сезгә сабырлык телим, исәнлек, саулык телим һәм сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Миңа сезнең белән эшләве җиңел булды. Рәхмәт.